Туган як. Аның шифалы һавасы, көмеш кебек саф сулары, бер күрүдә йөрәккә дәрт өстәп, күңелләрне үстереп җибәрә торган хәтфәдәй болын-кырлары, күреп туймаслык купшы урманнары, сиңа ихластан бәхет-шатлык теләүче кешеләре үзенә тартып тора. Авылга унҗиденче гасырның икенче яртысында нигез салынган. Макс исемле немец галиме шушы тирәлектәге казылма байлыкларын тикшергән. Көмеш сулы чишмәдән башланып агучы кечкенә елга шушы галим исеме белән Макса елгасы дип атала башлый. Бераздан Макса елгасы башланган урында авыл оеша башлый. Елга башында урнашканга аңа Максабаш дигән исем кушыла. 1883 елда авылда 200 дә хуҗалык булган, ике мәчет эшләнгән. Авыл халкы үз көче, үз тырышлыгы белән авыр булса да тормышын алып бара, нигездә игенчелек белән шөгыльләнәләр. Көйле генә яшәп ятканда 1909 елда авылда бик зур янгын чыгып, Ярты авыл янып бетә. Җирле тырыш, халкы бирешми, әкренләп яңа йортлар, яңа мәчет төзелә. 1930 елда Максабашта күмәк хуҗалык оештырыла. Аның беренче рәисе итеп Сәләхетдин Гыйләҗиев сайлана. Ә бераздан хуҗалык белән Хуҗин Барый җитәкчелек итә башлый. Колхоз әкренләп ныгый, үсә, төзелеш эшләре башлана. Иң беренче 1934 елда колхозга трактор кайта. Трактор кайту авыл халкына бәйрәм була. Авылда әкренләп тормыш үз җаена барганда, сугыш хәбәре халыкны хафага сала. Һәр йорттан таза ир-егетләр яу кырына чыгып китә. Күмәк җылыктагы барлык эшләр карт-коры, бала-чага, хатын-кызлар җилкәсенә төшә. Хатын-кызлар икмәк үстерү, сөт, ит җитештерү белән беррәттән кышкы озын кичләрдә Фронт өчен җылы оекбаш, бияләйләр бәйлиләр. Авылыбызның 81 ир-егетенә кабат туган якларына әйләнеп кайту насыйп булмый. Аларның үлемсез даны гына һәйкәлләрдә чагылыш тапты. Тормыш дулкыннары кешене кая гына илтмәсен, ул нинди генә юллар үтмәсен, һаман туган ягын сагына, күңеле белән, уе белән шул якларга омтыла. Мин дә үз туган ягымны ихлас яратам, аның белән горурланам. Максабашым минем юл башым, Юлларыңа килә чыгасым, Юлларыңа чыгып тарихыңа Килә борылып карап торасым. Бормаланып ага Макса, ярлары бөдрә таллы, бөдрә таллы, яр буенда тора Максабаш авылы. Максабаш туган авылым, канатны ныгыткан нурын. Син дә кушыл, әйдә туган, әйдә дуслар җырлыйк бергә Максабаш җырын. Максабаш туган авылым, ныгыткан нурын. Син дә кушыл, әйдә туган, әйдә дуслар җырлыйк бергә җырлыйк Максабаш җырын. Сабан туйлар үтә гөрләп, ямьле Макса буенда. Сагынып читтән туганнар кайта Сабан туена. Максабаш туган авылым, канатны ныгыткан нурын. Син дә кушыл, әйдә туган, Әйдә, дуслар, җырлыйк бергә, җырлыйк Максабаш җырын. Максабашым минем юл башым, Юлларыңа килә чыгасым, Юлларыңа чыгып тарихыңа Килә борылып карап торасым.